Район газ хезмәтенең эксплуатация һәм ремонт буенча мастерлары бу көннәрдә шәхси йорт һәм күп фатирлы йортларда планлы тикшерү үткәрә. Здравствуйте. Здравствуйте. Сегодня газ. Я Пришли провести техническую газовых приборов в вашем доме. Слесарь газ анализаторы белән газ үтә торган трубаларның эретеп ябыштырылган урыннарын тикшерә. Прибор җавап бирмәй икән, димәк барысы да әйбәт дигән сүз. Газ иссіз-төссіз, аның шартты тұрған, yana тұрған мәселелер. Шуңа күрә газ балан кулланганда бит соқ булырга кирәк, игътибарлы булырга кирәк. Бала чагаларын якын китермәскә газга, газ приборлар янына. Әгәр дә йортта үзен-үзе контроль итмәгән кешеләр булса, аларны якын китермәскә кирәк. Жылга бер тапкыр газ җиһазларына җиһазны үткәрәбез. Кешеләр инде алай әйбәт кертәләр вакытында, өйдә алмаганнар алдан шалтыратып сөйләшеп керәбез. Өйдә булмаучылар да була инде, аларга инде кисәтү кагазы җибәрәбез дә, шул вакытка инде ай эчендә кергә тырышабыз инде. Без барган үй хуҗасы төтен юлындагы тарту көчен һәрвакыт тикшереп тора. Газ исе бөтен тәрәзәләр ябык булса гына чыга ди. Газ приборы эшләгәндә форточка ачык булырга тиеш, ничек дигәндә газ приборы эшләр өчен аңа свежий һава керү кирәк. Әгәр дә форточка ябык булса, хәзер белгәнегезчә, тәрәзәләр безнең пластик тәрәзәләр, элек ярый, агач тәрәзәләр һава керә күпмеләр дәрәҗәдә газ приборын эшләргә мөмкинлек була. Хәзер пластик тәрәзә булгачтын бүлмәләр герметислана, һава керми һәм газ приборы тиешенчә эшли алмый. Газ хезмәтенә карата алай проблемалар булганы юк. Аллага шөкер. Һәр вакытта да кирәк булганда шалтыратсак, чакырсак киләләр. Вакытында ясый сәйберләрен ясап китәләр. Техапсурын җылга бер сайын обязательно ясыйлар. Алай проблемалар юк. Тикшерүдән соң мастерлар техника куркынычсызлыгы буенча инструктаж үткәрә. Газисе булса бүлмәдә кая шалтыратырга беләсезме? Беләбез 104. Или 04 телефон. Халык газчыларга белгечләр җиһазларын тикшерә алсын өчен өйләренә керү мөмкинлеге бирергә тиеш. Төтен вентиляция каналларын елга 3 тапкыр тикшерергә кирәк икәнен дә онытмагыз. Газ приборларына договор негезендә елга бер тапкыр техник хезмәт үтәргә тиеш. Шуңа күрә сезгә игътибар итсәгез, газ приборларын һәр вакытта тиешенчә вакытында техник хезмәт күрсәтеп тору кирәк. Газ җиһазларыгыз ватылса яки алыштырырга кирәк булса, кичекмәстән район газ хезмәтенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.